17 январь көнне Лайымтамак авылының мөселман халкы өчен шатлыклы вакыйга мәчет ачылу тантанасы белән котларга күп кунаклар килгән иде. Авыл халкын изге бәйрәм белән Төмән шәһәреннән килгән Фатих хәзрәт Гарифуллин, Тубыл мәчете хәзрәте Ибраһим Сухов, Сабанак авылы мәчете хәзрәте Рәхимҗан Бухартдинов һәм бик күп дин кардәшләребез котладылар. Мәчетнең төзелү эшләре белән җитәкчелекне хатын-кызлар, әби-апалар үз җилкәсенә алалар. Римма Бабаева, Сәлихә Калметова, Насип Җамал Баширова авыл халкына, матди ярдәм күрсәтүчеләргә рәхмәтләрен белдерделәр. Сәлихә апа, менә мәчетне ничә ел төзедегез сез? Мин менә былтыр 8 ел мартта 14 мартта бу островы утырган иде, итер эшләлмәгән иде. Манарасын, нәрсәсен без аны эшләттек. Менә марттан яй буе көскә декабрьдә кертик бетсенә. Сез менә ир кешеләр белән җитәкчелек иткәнсез, әйеме? Мин анда инемәдә үскән, иргә шешен эшләп, карыш эшләгән, балыгын таңдыган, тиесендә йөргән, гүлендә йөргән, моторында йөргән, Бурановында йөргән. Кемнәр ярдәм итте сезгә? Ярдәм иткән кешеләр кән. Галим Нариманов, Юматиев Маннур, Басылов нема Рәгым иң иткәннәр менә башларны эшләделәр. Авылдашлары Лайымтамак мәчетенең беренче бүрәнәләрен күтәрүчеләр Гәрәй Абдулвалиев, Илсур Хакимов, Маннур Юмадиев, Халим Наримановларга, Первоуральск шәһәреннән мәчетнең ярым айын алып килүче Закир Абайдуллинга, төзелеш эшләрен тәмамлаучы аның бригадасына, Илфат хәзрәт Абдуллинга изге эшләрендә уңышлар теләделәр. Тантанада Тубыл районы халык депутаты Ринат Урамаев та катнашты. Безнең авылда бүген зур бәйрәм, мәчет ачылды. Кунакка килдек, атын яманта менә өйдә яшәйтләр. Мин кышын буран белән, машина белән килеп йөрим, зимниклар ачылса. Авылдашларны бәйрәм белән зур рәхмәт Римма апага башлауына мәчетнең. Зур рәхмәт мәчетне салтырып бетерделәр. Насип Җамал апа, Насфия апага, Салиха апайга зур рәхмәт. Безнең авылда бүген зур бәйрәм, кәсер менә мәчеткә киттек. Лайымтамак авылында поликлиника, кибет, мәктәп бар. Тәүлекнең караңгы вакытында кичке 6-дан 12-гә кадәр өйләрдә электр уты яна. Лайымтамак авылына җәен очкышка утырып кына килеп җитә аласыз. Кышын рәхим итегез. Лайымтамакка сызлар, күлләр туңган юлдан һәр вакыт килеп җитеп була. Һәр күл балыклар атамасын йөртә. Зур табан Алабуга Шуртан. Түземле, хезмәт сөючән. Тырыш авыл халкына мәчетегез дингә ышанган милләттәшләребездән өзелмәсен, киләчәгегез якты, горурланып сөйләрлек булсын дигән теләкләр юллыйбыз.